вакыт шулай сайрашып, җырлашып яши Нырлат авыл әбиләре. Бер дә тик торырга яратмыйлар. Күптән түгел мунчала бәйләү алымын үзләштергәннәр, хәзер бар һөнәрләрен яшь буынга җиткерү белән мәшгульләр. Әбием мәктәбе проекты белән 3нче тапкыр Россия президенты грантына ия булганнар. Шунда кызлар әйтәләр, соң бит үзебез белгән һөнәрне башкаларга бирсәк тә, башкаларны өйрәтсәк тә бик шәп булыр иде дип. Без шулай җыелдык та, тагы грантка җибәрдек материалларны. Инде монда шул теге әбиләр мәктәбе балаларны һөнәргә, тормыш һөнәрләренә өйрәтергә дип. Грант акчасына тегү машиналары, төсле җипләр, кул эшләре өчен материаллар, мишләр алганнар. 5 төрле сыйныф ачарга җыйналар. Анда тегәргә, ашарга пешерергә, куна такталар ясарга, бәйләргә һәм чәчәкләр үстергә өйрәтәчәкләр. Нырлат мәктәбендә дә еш кунак булалар. Яшь йөрәк төркемендәге әбиләр безне матур бүләк токта ясарга өйрәтәләр. Тагын киләчәктә алар безгә шигырьгә, тегәргә өйрәтәчәкләр. Бу безгә бик кирәкле һөнәр дип санала. Менә күкәйне саттык. Гөлнур Гатауллинага 75 яшь, ул яшь йөрәкләр төркеменә 7 ел йөри. Балаларга үзенең яратып пешерә торган кыш теле рецептын өйрәтә. Фирменный блюдога әйләнде бу минем кыш телем. Һәр бәйрәм сайын мин аларга күстәнәс ясап алып барам табынга. Укучылар да мондый остазлар булганда өйрәнеп калырга тырыша. Менә моны хәзер өйрәндек, идәдә обязательно пешерәбез кайткач. Минем кыш теле пешергәнем юк. Бик тәмле булган бит бу. Әбиләргә рәхмәт бик зур. Бу безнең кечкенә генә выставкабыз. 7 ел элек Ләлә Хәҗипова районда оештырган әлеге төркем бүген бөтен илгә үрнәк. Кышын чаңгы, бассейн, спортзал, җәен концертлар куеп йөриләр, туристлар кабул итәләр. Беренче грантларын 2018 елда атканнар иде. 1 елдан соң икенчесен. Яшәреп тә китәбез. Безгә шундый менә эшкә чыккан шикелле җыенып чыгып китәбез. Күңелебез белән тартылып торабыз бер-беребезгә. Апалар әле мәктәп укучыларына шушындый чәчәкләр утыртырга да өйрәтәчәк. Укучылар үз чиратында аларны тәрбияләп үстереп, җәй көне бакчага утыртырга тиеш була. Инде һәрбер яшь йөрәкле әбинең өендә гөлләр үсә, алар җәй көне Нырлат авылын чәчәккә күмергә җыена. Яшел Үзән районыннан Чулпан Касыймова, Алмаз Ядинов, Яңа гасыр каналы.